Hayırlı gün dostlar. Bizning әкият сөйләмә тапшыруның чираттагы чыгарылышын biz бүген төшерәбез. Һәм инде вәгъдә ителгәнчә бүген Камыр Батыр әкиятен укыйбыз. Иң беренче эчтәлек белән таныштырып китәбез. Камилә башлый. Мин? Так. Авылда әби белән бабай яшәгән, буларның ир балалары булмаган. Һәм шуңа күрә алар бик начар яшәгәннәр. Кирәк булган буларга бала, бер бабай килгәндә, камыр әвәлеп мишкә тыгыз, иртә белән шуның эченнән сезгә бала була дигән. Иртә белән чынлап та булар бу камырны ачып карасалар, тегендә бер малай. Бу малай бик тиз үскән, но артык көчле булган аркасында кешем кая куярга белмичә, бөтен кеше белән сугышып, бөтен кешене тәпәләп, буларга проблемалар гына ясап җиргән. Һәм булар шун кадәрле көтүп алынган яраткан балаларына бар теләсә ничек яшәсен килә шулай яшә, синнән бөтен кеше зарлана, берәр нәрсә эшләргә йөргән, может аннан сугышмый башларсың дигәннәр дә чыгарып җибәргәннәр менә урамга. Güzel. Син дальше. Чыгып китә бу урамга һәм очрата Тимер Батырны. Тимер Батыр белән булар көрәшәләр. Һәм Тимер Батырны бер алуда йыгып сала. Һәм булар әйдә дус булабыз дип, бергә юлны дәвам итәбез дип китеп баралар. Икенче бер кеше очрый буларга юлларында, ул Бакыр Батыр булып чыга. Һәм Бакыр Батыр белән Тимер Батыр элек көрәшкән булалар. Тимер Батыр Бакыр Батырны җиңә алмаган була. Һәм Бакыр Батыр белән Камыр Батыр көрәшәләр. Һәм Камыр Батыр аны алып сала. Һәм булар әйдә эшәүләп дус булабыз, бергә көн күрәбез дип китәләр. Һәм урман янында, буга ялгышмасам, киек һәм кош-корт күп яшәгән урында йорт салып, шунда яши башлыйлар. Һәм бер көнне берсе ашарга пешерергә кала, икәүләп икесе чыгып китәләр ашарга ауга, ашарга алып кайтырга. Һәм беренче көнне монда өйдә кала Тимер Батыр, Камыр Батыр белән Бакыр Батыр чыгып китәләр ауга. Һәм Тимер Батыр ашарга пешерә, һәм ишеккә кемдер шакый. Анда ачып караса, үзе бер карыш сакалы, 5 карыш бабай басып тора. Кызлар, менә мин бу әкиятне тыңлый башлагач, сез эчтәлеген сөйләгәндә име, беренче нишләп ул карт белән бабай рәвешенә кергәчтен аларга бала кирәк булган. Миңа шунсы кызык беренчедән. Картайып беткәч. Ну, инде элеккеге әкиятләрдә яшь мәсьәләсе инде 25-нче ягына чыккач, миңа калса карт һәм әбигәй. 30 яшьтә уже картлар. Әйе. Юк инде, анда бит мультфильмнарда да күрсәтәләр, яулык бәйләгәне уже сузып, яулык бәйләгән. Ул күбәкиятә шундый, белмим. Оныкларын тәрбияләр яшькә җиткән әби белән бабай. Менә ул нәрсәгә икән? Ул борынгы заманда хатын-кызларның сәламәтлеге яхшырак булгандыр һәм алар яшьтә дә җиңелрәк алып кайткандыр. Ну, монда гомумән бик җиңел алып кайтканнар. Монда аптырыйсы түгел инде. Менә бала алар камырдан ясый бит инде баланы. Камыр бит инде үзегез беләсез, күперә. Ул бит инде көн үсәсен сәгатьләп, минутлап үскән. Шулай үскән. Аннары теге миңа калса монда иптәшләрен урамга чыга да ул менә әйтәләр бит инде, кызлар әйтә, неуклюжий дип, әйме? Менә мондан да ул зур бәдәнле, теге ул бәлкем кыйным әле, моны кыерсытым әле дип тә ябышмагандыр инде ул бала. Теге кичкенә балаларга бит инде төртсәң дә авырта, бәдәнле кеше төртсә. Шуңа күрә ниткәндер, теге кыйнагандыр дип килешмим мин синең белән. Әле анда бит Юк, анда язылган. Ул ишекләрне ватып чыгып, кешен кая куярга белмәгәнгә, тик торганда авыл халкын кыерсыта икән дигән. Ансы бит инде әби белән бабай аны бикләп куялар, сине авыл халкы кыерсыта да чыгармыйча өйдә бикләп торалар. Кем инде менә бикләнеп торганнан соң бит инде шулай ярсып чыгып китә. Димәк, монда бу әби белән бабай инде әле үсергә дә өлгермәгән балаларына психологик зыян китерә. Психикасын бикләп куя өйгә, бәлки ул чыннан да кичкенә вакытта балачага бит инде бик авыртырга да теләмәгәндер анда. Кыйнылар дип берәрсе зарланса. Ул үз ишләрен күрми бит. Үз ишләрен күрми, бу икенче кеше бит инде, бу гади бала түгел. Бу бит инде хатын-кыз белән ир-ат ярдәмендә ниндидер мәхәббәттән туган бала түгел бит. Бу бит инде камыр белән эшләп кенә туган бала. Ансында күз алдыннан чыгармады. Мәхәббәт җимеше түгел бу кысасы.
Komur җимеше, әйме? Мәхәббәт булмагына күрә, аңа мәхәббәт җитмәгән, аның эчендә ушуңа күрә шундый усал булган. Юк, балалар бит инде бикләп Комыр куйдылар. батыр дигән Юк, шул менә сакрык түгел. Ничек кичкенә буланы бикләп куеп була инде өйдә, һәм аның үскәнче өйдә бикләп тотып була. Но монда чыннан да Алар да әби белән әби бабайга, белән әби белән бабайга да бик зур сораулар, бик Һәм әкиятнең нәрсәгә башында аларга була. бу бала кирәк? Анда бит әле иң башында ук җөмлә ир балалары булмаганга күрә ярлы булалар дигән. Юк, Ансы аңлашыла, чөнки өйне туендыручы, теге алар картайганнар үз үзләрен карап тора алмый Юк, башлаганнар. андый түгел. Ир бала тулса, татар гаиләсендә генә түгел дә, авылда ир бала тулса, иман аҗиры биргәннәр. Ә ул бирелгән, кыз балага бирелмәгән, ир балага гына бирелгән. Димәк, буларның иген чәчеп үстергә җирләре булмаган. Бу хәзерге материнский капитал өчен балап кайтучылар шикелле була. Әлбәттә шулай. Менә аннары кызлар әйтәләр бит инде, триллерларны, яңа фантастика, ә ул безнең менә элек-электән инде татарда ул әйберләр бар. Менә монда бит инде әкиятнең ахырына кадәр укырса, монда фантастикада, триллерда, боевикта барысы да бар. Ну, әлбәттә, ул бөтен современный жанрлар ниндидер борынгы әкиятләргә, мифларга, легендаларга корылган, анысы турында бәхәсләшергә дә кирәк түгел дигәндә. Әйе. Монда гомумән менә уртасындарак әкиятнең. Нәрсә дип әйтмәкче буламын да, әкият укыйбызмы, юкмы дигәндә, нишләп? Әйдә улым, йоклыйбыз, мин сиңа хәзер триллер укыйм, я боевик укыйм дип ятырга була. Әкият дип бакланып тормаска да була. Юк, менә моны беренче мин укып чыккач, миндә ниндидер тыңлап үстем. Бу әкиятне укып чыккач, беренче калган миндә фикер, монда гел кыйнашалар да кыйнашалар, сугышалар чыннан да. Ә тормыш Бүтән үзе кеше. шундый, тормыш шундый. Әгәр дә ки авызыңны ачып менә шулай гына утырсаң, Тойфиклы Мәсик кебек, сине изеп китәләр. Ия. Мәсәлән, Теге юлы гына сез миңа бу сүзләргә каршы килгән егеш, сабыр булырга күрсәткә кирәк. Бүген Ау күңел хәләтеннән шулай. Ау күңел хәләтеннән шулай. Кайсы бер вакытта сабыр буласың, әйме? Ә кайсы бер вакытта характерны да күрсәтергә кирәк. Но мәсәлән, монда инде ул Тимер Батыр мисалында ачылып ята Тимер Батыр белән Бакыр Батыр. Теге бабай килгәч, өенә кергәч, мин сезнең өйгезгә керим әле, мине монда утыртыгыз, миңа ни белән аш китерегез, мискесе белән аш китерегез. Дигәч, ул бит инде яхшылык күрсәтәләр алар, менә сиңа китерәләр. Әйе, утырталар, ашаталар һәм шуның өчен аны кыйнап, алар чыга, теге бабай булар аш ашап, кыйнап буларны чыгып китә. Камыр Батыр нишли, Камыр Батыр алар киләләр. Ул бабайын килә, ул теге кергәндә үк мине ашатты, үзең кер, мине алып керде, үзең кер, утыр. Бәләкәй була, керәлми булсага да. Әйе. Һәм инде аннарысы... Димәк, бөтен кешегә дә яхшы булып бетеп булмый, яхшы булырга ярамый да. Әйе, менә бу шуны аңлата да, чөнки ул анда миске белән аш сораган өчен ул аны кыйный башлый. Миске белән аш сораган өчен Камыр Батыр бит ул аны кыйный. Юк, ул казаны белән сорагач кыйный. Әйе, инде Всё по делу. Ну, шуны аны кыйный. Туктагыз әле, мин сезгә хәзер укыйм. Әзгә генә риза булмый бит. Әзгә генә риза булмый. Туктагыз хәзер. Әйе, менә ул, менә. Камыр Батырның моңа ачуы килеп, сакалыннан шырнап алып бер идәнгә, бер түшәмгә бәрә-бәрә бик каты кыйнаган. Бер казан аш сораган өчен. Бер казан аш сораган өчен. Бу әкият ниндидер гомумән не стандартный татар фикерләү өчен, чөнки бу бөтен әкиятләр егетә түзеп утырырга кирәк, менә когда син монсына булыштан, тегесенә булыштан, монда ярдәм итсәң, менә шуннан була бәхет. Юк инде, чамасын белергә кирәк. Ул бит инде аңар бер миски биргән, шуны ашасын да риза булып чыгып китсен. А ул юк, бер казан сораган. Монстурда мин сезнең белән бәхәсләшмим. Монстурда мин сезнең белән бәхәсләшмим. Беренчедән, әйе, теге чамасын белергә кирәк, нәфсен тыярга кирәк. 100% шулай. Но иң башта бу бабай килә. Бабай килде. Мисля, что, булшырга тиеш, что ли, көрүзен? Кая хөрмәт? Ул бабайны тотып кыйнаганчы, киресенчә уйлаган идем, о, бу минем кумир классный. Нәрсә ул керде дә бабай, күтәр мине, утырт мине. Ул килгән, аны бер кеше чакырмаган, анда нәрсәгә ул аны күтәрергә тиеш? Ярдәм итәргә. Ну, ул бит килде. Ул бит җен. Алар бит аны түгендә белмиләр. Белмәсәсен, җеннән нәрсәне кыйнарга кирәк. Бик үзен ямьсез тота, ул бабай кергәндә. Татар халык әкиятләренең күбесендә кызлар җенне кыйныйлар. Мин килсәм, аның белән, һәм мин килешәм, теге ул
артык ятсызланып, комсызланып, күп итеп сыраган өчен аңа теге мин сиңа шат түгел, бар чыгып кит дип әйтсә, мәсәлән, аңлар идем, ә ул аны кыйный башлаган, тик торганнан. Бу ниндидер агрессияны Агрессия түгел инде, монда дәвам итәргә кирәк бит әле. Әкиятнең аның бит дәвамы бар. Әле анда Тимернең тагы икенче иптәшенең аның ничек итеп сатуы, теге җир астыннан чыгармыйлар бит аны. Ну бит менә монда бәйләп китергә кирәк, дальше китергә кирәк. Халык авыз иҗатына бит нәрсәгәдер бәйләргә кирәк. Беренчедән без тамашачыларга сөйләмәдек әкиятен дәвамы нәрсә икән? Ну, кырларын ул бик узун әкият җәмәгать, сез аны үзегез укырсыз инде. Ну, анда күп калмады инде. Үч җөмлә белән гүзәл әйтеп битер. Үч җөмлә. Шуннан соң бу җин булып чыга. Җин булып чыга, Казандагы ашны ашап бетерә дә кыйнап чыгып китә. Икенче көнне Бакыр Батыр кала, аның белән шул ук хәл була. Өченче көнне Камыр Батыр кала. Һәм бу бабайны инде сөйләдек, бик грубо сөйләшә аның белән. Һәм бер казан аш сораганы өчен тотып кыйный да, каенга бәйләп куя сакалыннан. Һәм теге егетләр кайтканнан соң, әйдәгез егетләр, күрсәтәм мин сезгә бер картны, ачуымны чыгарды ди. Чыгып карыйлар, анда сакаллыгына эләгеп калган карт үзе юк, кан эзләре, шул кан эзләреннән баралар да җир тишегенә килеп җитәләр. Теге ике куркак төшмибез диләр, төшеп китә Камыр Батыр үзе генә бауга биленә бау бәйләп, тегеләр өстән тотып калалар. Бер ишеккә керә, алтын мәрҗән таба өскә менгереп җибәрә, тегеләр алып калалар. Бер ишеккә керә, бер кызны таба, ул кызны менгереп җибәрә, аны тегеләр алып калалар. Һәм булар уже кыз белән алтын көмеш күргәч, Камыр Батыр менер дә безгә бер нәрсә калдырмас дип сугыша башлыйлар шул алтын көмеш һәм кыз өчен. Менә монда тоже сезнең хваленый Камыр Батырыгыз. Ну и что ул заведомо теге нидер җиннең оясы яки тагын нәрсәдер. Ул бит инде нормально түгел, что ул анда барды да, ан битен булган әйберен урлады, урлады. Каян бел что ул картныкы? Bir нәрсә белми. Просто бу кан изе буенча барды, ә может ул нәкъ ан өенә килгән шикелле, тоже монда да кемдер яши, ул шуның өенә килеп ләкәндер. Ә бу такой, о, монда акча бар икән, кыз да бар икән, всё, битен җингә нәрсәгә аңгар алтын, адәм баласына кирәк бит алтын. Ә улан каян беләсең, наверняка, что ул җиннеке. Җир астында булгач, җир тишегендә булгач, ул җиннекенде кызлар. Нормальный кеше адәм баласы җир тишегендә яшәми, адәм баласы җир өстендә яши инде. Алтын көмеш мәсьәләсендә ярар, но анда кыз бит әйтә, карт урлаганлыгы турында, шуңа күрә ул аны коткара да булып чыга әле анда. Кызны урламый. Ул кызны. Ярар, кызны коткарды ди, но алтын. Ул просто предприимчивый, акча күрде, кирәк чыгар. Әйдә, нитеп куйык. Әрәм булмасын ди. Нәрсәгә аңа җир астында Чөнки бар җинне җиңәргә тырыша. Бар нәрсәне дә игә, бар нәрсәне игә. Бигрәк хозяйственный, тормышчан. Ну бу әкият белмим, бигрәк сәер әкият. Мин моның асылына төшеп җитә алмыйм, минем башымда җитми моның. Шунда булып бетә инде анда ахырда. Ул 3нче бүлмәгә кергәндә бер әби була, ул әйтә, Сәмрух кош бар ди. Ул сине әгәр дә юганы бит иптәшләре ташлап китә, балны тартып алалар. Ул менә алмый. Аннан соң әбидән сорый, ничек моннан өскә менеп була дип, ул әйтә, менә шунда бер кош бар, елга бер көн аждаһа килеп аның балаларын ашап китә. Шуның аждаһаны үтерсән, ул сиңа хәер хаклы булып, сине бәлки чыгарыр ди инде. Һәм ул аны чыгара. Һәм аждаһаны үтерә, балалары аны күрсәтәләр аналарына, Сәмрух кошка, менә ул безне коткарды дип, һәм ул аны җиргә илтеп куя. Аннан соң Тимер. Тегеләр сугышып яталар һаман. Миңа бу ике персонаж бик ошый. Кызышы. Алар арасында кызышы. Бу монда 3 көн барды. Теге әбидән бу кош янына кадәр. Шуннан соң кош белән алар тагы 3 көн очтылар. То есть 6 көн буе тегеләр сугышалар өчен табышы. Кыз өчен, алтын өчен. Юк, алтын өчен түгел. Кыз өчен алар тик алтынны бүлгәннәр инде булар урталар. Һәр кемнең хатыны була дип кычкырышалар булар. Кыз нәрсә дип әйтә икән? Кыз анда вообще Юк, кешегә барып. Кыздан бер нәрсә сораучы юк. Кызның фикере бер кемгә кызык түгел. Кем җиңә, шуның хатыны була. Класс. Шәп бу. Ахыры ничек бетәнде? Шуннан соң Камыр Батыр. Ул Батыр килә дә, тегеләр инде гафу үтенә башлыйлар моның алдында. Һәм Камыр Батыр буларның ихластан үкенгәннәрен күреп, каян аңлагандыр инде ансы. Һәм әйтә, әйдәгез алтынны тигез итеп бүләбез ди, 3кә бүлә, хатынны үзенә ала. Нәрсә өчен сугыштыгыз? Сугышмаска. Мин коткардым димәк минеке. Һәм булар иң кызыгы шулай бергә яшәүләрен дәвам итә.
Неше кешелек гаилә була инде? 4 кешелек гаилә белән яшәүләрен дәвам Бу әби итә. белән бабай җанына барды булдымы соң? Юк. Әти әлисе онытты. Мен өчен вообще иң зур сорауларның берсе, бу име ярты әкият буе ниндидер теге тузга язмаган, кешен кая куярга белмичә, теләсә эшләп жүргән ни иде бу? Кем инде Камыр Батыр. Һәм бу тегендә әбине күрде дә, и шундый: "О, бу әби белән дә матурга итеп сөйләшәм, моңа рәхмәт әйтәм, беркемне кыйнамыйм Onun бүтән." күңеле яхшырды әти-әнисеннән киткәч. Әти-әнисе Туктайды, ташлагач. әти-әнисеннән киткәч, әле ул малайлар белән сугышып жүрде, бабайны кыйнады. В смысле яхшырды? Ну, аны без ничек тә аңлатып Мен булмый. Бәлки ул үскән аңа Мин акыл шуны кергәндер. аңламадым. Ничек ул менә нәрсә аркасында ул шулай резко гына Аның тик күңелендә торганнан мәхәббәт үзгәрде. бөреләнде, ул кызны Әйе. күрде. Анда бит әйтелми дә. Әйтелмидеме? Ул анда мәхәббәт түгендә бер нәрсә дә юк. Ул анда бит Анда юк, аның ул- яхшылануы турында да Камыр сүз Батырның юк. күңелендә бар димәк. Анда бит юк сүз аның яхшы якка үзгәрүе турында. Бер нәрсә дә Бер юк. нәрсә дә әйтелмәгән. Ул димәк шулай сугышуы. Өйләнгәчтен яхшыранды кызлар, сез нәрсә? Туктамда өйләненчегә кадәрле Әмма- нәрсәгә булышты ул вообще ул кышка, нәрсәгә бу Ул кышка бит ул булышты өскә менер өчен. Аны бит кыш аннары Әйе. 3 көн алып барды. Ул бит просто так кына Беркемгә бер нәрсә эшләмәде. бер тикмәгәнгә генә булышмады бит инде ул. Нәкъ менә шул коткарыр өчен, җир тишегеннән чыгыр өчен нитте бит инде Ул ул. бит әбине коткармады, әби шунда яшәп калды түгел Әби калды инде, ну анда ул әби белән әдәм рәтле нормаль итеп сөйләште. Рәхмәтләр әйтеп Бу чыгып уже- китте, кыйнамады. уже нендидер уровень. Onun өчен инде бу, о, Камыр Батыр. Ихтирам итәм сине. Ярар. Әйдәгез хәзер Һәм ахырдагы өлеше тоже. Монда әйтәләр име, ул аларның ихластан гафу үтенгәннәрен күрә ди, язучы әйтне, халык әйтә инде. Һәм шул ук вакытта алар язалар. Буларны Камыр Батыр үтерә күрмәсен дип кенә, алар Камыр Батырдан гафу үтенә башлыйлар ди. Нәрсәдик монда туры килеп ну, бетми. Камыр Батыр чыннан да ихластана булып килеп чыга бит инде. Ул аларны гафу итә. Ул аның дуслары, алар бергә яшәгәннәр. Ул Ну, аның в любой момент Гаилә- аларны бәреп үтәргән. гаилә әгъзалары итеп кабул итә. Ул аларны гафу итә. Аның димәк күңеле яхшырган. Зато ул хатын үзен алды. Әкиятләрнең ахыры барысы да яхшы бетәнде. Шуның өчен әкият бит инде ул. Гомумән, менә хәзер уйлап карасак, мин мәсәлән моны үземнең балама укырым. Бу минем балага нинди белем бирә. Әлбәттә, инде без теге юлы сезнең белән сөйләштек, әкиятләр бу яшьтә балага әллә ни белем бирми, ул аның нәрсә, фантазиясын яхшырта. Күзаллавы. Күзаллавын. Әйе, менә белем бирү буенча миңа калса, менә мин бу әкиятне инде аңлый башлаган балага укырлык дип санамыйм. Чөнки монда әйтәм бит һаман үтереш талаш, бәлки монда бардыр 1-2-3 кисәк, ул ниндидер баланы нәрсәдәндер саклап калырга. Әмма шулай ук, мәсәлән, Беләсезме монда нәрсә? Монда бит инде менә тикмәгән генә бирелмәгән Камыр Батыр. Әйе. Камырдан эшләнгән име. Икенчесе Тимер. Өченчесе кем анда безнең? Бакыр. Бакыр. Ул бит инде нәрсәнедер аңлата. Менә Тимер. Тимер бит инде татарда көчле ныклык дигән. Менә мәсәлән мин үзем малай үстергән кеше буларак әйтәмен диме? Садикта да ул балаларны ул шундый була, үзеңнең территорияң өчен көрәш бара име. Менә мәсәлән минем ихтияр садикка барганда бәләкәй генә име. Мин аңар үзем әйтәм, рәнҗетерләр инде сине фәлән инде төгән җылап кайтырсың. Ну әйтәм, мин анда садикка барып синең белән разборка ясап җөрмим. Үзең кара улым әйтәм, тормыш ул шулай. Авыл беләсезме нәрсә эшләгән? Садикта иң көчле, иң таза малай белән дуслашты. Дуслашты, име? Давай будем с тобой дружить дип әйттем ди. Алар менә хәзер бергә укыйлар мәктәптә. Ул бала минем менә Илназ кадәр 3 ул бала. Ул Азамат исемле бала, исемен дә әйтәм, име? Алар хәзер дә дуслар менә садиктан. Менә ничектер инде тормыш ул шундый катлаулы әйбер име? Без монда көлешеп утырабыз әлбәттә. Теге әкият, тегели булган, ник былый булган име? Менә тормышта чыннан да үзеңә менә тормыш итәргә җиңелрәк име? Үзеңнең ниләреңә, күңел халәтеңә туры килгәнрәк кешеләр янына йылышасың бит инде. Менә Яраклашу түгендә буламайды. яраклашуына түгел, йылышу турында бара. Мәсәлән, кияүгә чыкканда да бит, мәсәлән, син теләсә кемгә кияүгә чыкмыйсың бит инде, диме? Сиңа яратугына түгел, менә
киләчәктә ул мине тәэмин итә алырмы, ул минем идеалларыма туры килерме, ул минем туачак баламның шын атасы булырмы дип уйлыйсың бит инде син дә. Менә адәм баласы да булсын ул хатын кыз, булсын ул ир кеше, барыбер тормыш иткәндә ничектер менә бергә тормыш, ничек дип әйтим инде, үзеңә яраклырак кешеләр тирәсенә җылышасың инде барыбер. Ничек дип инде менә әйтәләр бит, мәсәлән, кияүгә чыгу мәсьәләсендә дә теге ничек дип әйтәләр инде, теге не по любви, а ничек дип әйтәләр? По расчету. Менә син шуны әйтмәкче буласың, по расчету, что ли, кеше белән дуслашырга дип әйтәсең. Ә нишләп кайбер вакытта шулай да килеп чыга, и по расчету да. Әйтен әйдә беренесе. Пожалуйста. Шуңа күрә бит инде бу авылда бит инде бу Камыр Батыр үзенә тиңнәрне тапмады. Кемгә нитсә дә кыерсыта ул, кыерсытамын да белмим. Кыерсыткан кебек тоела. Ул яктан мин аны ниндидер өлешчә мин аны аңлыйм һәм мин аны кызганам. Чөнки ул чынлап та ничектер үзен ялгыз итеп хис иткәндер инде. Анда бит нәкъ кечкенә вакытта турында сөйләгәндә әйтмиләр, ул наруш барып аларны там имгәткән дип әйтмәгән. Ялгыш кына кулыннан тотса да артык көчле булган аркасында аларга начар булган. Аннарысын аның әтиәниләре аны өйдә бикләп куйганнар. Ул ничектер теге социаль изоляциядә үскән һәм аннарысына бөтенләй куып чыгарганнар. Все булды, теләсә ничә дип мин аны аңлыйм. Ләкин Юлда баргандан нары үз ишеләре белән таныша ул менә. Алар белән дуслаша. Менә уртак телгә килә. Әгәр дә ки ул аларны теге байлыкларын да урлаганнан соң, анда теге кызны да бүлешеп ятканнарын белгәннән соң, теге алар белән тагы душманлатса, ул бит кем белән яшәргә тиешсең бу тормышта? Алар кайсыдыр вакытта кичерергә дә кирәк бит инде. Кичергәнен дә шуңа күрә. Мәсәлән, ахыры шулай битте дип бу әкият. Менә миннән бала сорады ди. Менә siz нинди нәтиҗә ясарыгыз? Мин әйтерим, мин синең урында булсам, кызым, мин бу кешеләрне кичермәс идем дип әйтер идем мин. Юк, мәсәлән, мин бәлки минем шәхси фикердер, но анда ярылып ята, ничек инде, чыннан да алар просто гафу үтенәләр. Алар аннан куркалар, чөнки алар беләләр, ул аларны җиңәчәк. Ул аларны үтерәчәк, әле монда кая гарантия киләчәктә ул аларны тагы ул Камыр Батырга ниндидер этлек эшләргә мөмкиннәрен дә. Гомер буе шуны көтеп ятырга тиеш була ул. Бу миңа һәм ниндидер шиктә, шик-шөбһәдә яшәргә тиеш була. Ул бит инде аның бөтен гомерен, киләчәк тормышын бузачак андый кешеләр. Миңа калса, әгәр дә шик-шөбһәдә яшәр өчен әз генә икенче төрле фикер йөртергә кирәк. Ә монда Камыр Батырның артык акыллы булуы һәм ниндидер алга карата планнар кыра белүе турында бер сүз дә ошамый димәк, герое буларак. Мин аны кызганам, ләкин мин көч аша проблемаларны шиша торган кешеләрне аңламыйм һәм алар ягында була алмыйм. Минем өчен агрессия һәм ничектер үзенең көчен куллану, нәрсәдер дәлилләү өчен, нәрсәдер эшләү өчен ул дөрес түгел һәм алай ярамый. Шуңа күрә минем өчен Камыр Батыр антигерой. Көчен кулланмый бит инде Камыр Батыр. Монда ике дустына карата хәзер бит инде соңыннан көчен кулланмый бит. Ә монда әкиятның бөтен мәгънәсе шул әйбердә строится, что алар сугышып кем үзенә тиңгә юкмай икәнне алар сугышып карап белгәннәр. Бабайны урынына утыртыр өчен ул аны кыйнаган. Һәм монда бөтен җирдә насилие. Юк инде монда мифология буенча да кызлар алый түгел. Менә сез татарның алыгы сабан туйларын ярыш бит инде. Монда кыйнау дип нитмибез. Монда гади халык, моны филологлар төзүмәгән бу әкиятне. Моны гади халык төзегән, моны крестьян мөмкин төзергә теге 15 ел укыган филолог төзүмәгән бит. Шуңа күрә монда кыйналган дигән нәрсә бар. Ну ярыш дигән әйбер бар. Менә теге татарның нигенә карасаң, борынгысына карасаң, менә бит сабан туйларда да ярыш бит инде. Аннары безнең совет чорында, анда да ярыш, теге пятилеткалар, фәләннәр, менә кеше ярышып яшәгән. Менә бу очракта инде кыйнауны кыйнау дип карамагыз сез. Ничектер ярышу, узышу, менә шундый мәгънәдә карарга да кирәк. Сезнең фикерегез буенча бу ниндидер метафора гына инде. Да. Безгә балаларга кабул итергә җайлырак булсын өчен моны шулай китергәннәр. Элек, битендә әйтәм бит инде, моны филологлар язып утырмаган, һәрбер сүзен нитеп, моны гади халык, анда нәрсә кыйнаган, рәнҗеткән, шундый матур сүз бер рәнҗеткән дә, калганнан кыйнаган, бит авылда ничек сөйләшәләр инде, шулай сөйләшәләр бит инде.
Yok, ул яктан әлбәттә мин Камилә белән дә килешәм. Мин баштан ук айттым инде. Монда талашта талаш, сугышта сугыш, бер-берсе белән берсе талаша, берсе сугыша. Һәм менә монда уртадагы сюжет буенча җен карты белән бәйле сюжет. Мәсәлән, анда нәрсә ярылып ята? Анда төп фикер, син игелек кылма. Син игелек кылсаң, кешегне бушлай ашатсаң, аңа ярдәм итсәң, ул сиңа начарлык эшли, ул сине кыйнап җибәрә. Мәсәлән, син киреп аңа казан белән аш бирәсең, һәм ул сине кыйный. Менә андай әйбер дә бар. Бу гомумән ниндидер катлаулы әкият, һәм анда төрле нәтиҗәләр чыгарырга мөмкин аның һәрбер сюжеты буенча. Ул яктан мин һаман инде фикер йөртәм. Ой, гафу ит, пожалуйста. Мен инде һаман фикер йөртәм, әни кеше буларак мин моны балама укырыммы, юкмы дип. Менә мин аны укыганда да уйландым. Һәм мәсәлән, узган Зөһрә кыз белән минем фикерем теге төп ни булса, бер генә фикер булса, мин монда әйтә алмыйм, моны әлбәттә бәлки бу әкиятне менә хәзер генә башыма килде. Менә хәзерге яшьтә, менә минем балага 4 яшь, укымый торыргадыр. Чөнки монда талаша, сугыша да берсен кыйный, икенчесен кыйный. Бөтенләй укырга түгел. Әйе, моны кыз бала гомумән укыйсы түгел. Монда ахырда ул кыз монда гомумән аны кертеп торасы түгел ие. Монда кызның гомумән сүзе юк. Тимергә гашык. Әйе, бәлки аңа Тимер батырны яраткандыр ул. Авызын ачып әйтер иде инде ул гашык булган Бу Камыр Батырны егетләргә укытырга мөмкин инде. Монда басымны, мәсәлән, мин укысам, мин басымны ясар идем аның көчлелегенә. Улым менә шундый көчле булырга кирәк дип, менә мин шунсына басым ясар идем. Әкиятләрне дә кызларны, малайларны дип бүлә башлыйбызмы? Юк инде, просто укырга лучше укымаска ул. Бүләсең инде, нишләп бүлмисең инде? Бүләсең? Нигә бүлмисең? Юк, монда ничектер бу Камыр Батыр җәмгыять тарафыннан читкә кагылган кеше дә ахыр чиктә в тихом моменте черти водятся дигән кебек инде ахыр чиктә иң прям өстә утырып кала ала. Аның шибәр кызы бар, һәм аның байлыгы бар, һәм янында көчле кешеләр бар элемтә. Һәм аны бит инде күпме читкә тәрделәр, әти-әнисе куып чыгарды. Ул кешеләр белән аралаша белми, ахыр чиктә ул шундый на высоте калды. Исемнәре да шулай булырга мөмкин. Исемнәре Тимер, Бакыр булган, исемнәре кычкырып торган кешеләр чынлыкта мижмилдек куркак булып чыгалар. Ул шундый Камыр Батыр ахыр чиктә үзе бөтенесенә күрсәтә. Әйе, мин монда әлбәттә Камыр Батырны уңай герой да, тискәре герой да дип әйтә алмыйм. Бу бик катлаулы әкият дөресен әйткәндә. Әмма моны менә нәкъ менә яшүсмер чорда монда укып бик күп мөһим нәтиҗәләр үзеңә ясарга мөмкин хәтта. Миңа калса мондай әкият укып балада ниндидер эгоизм тәрбияләргә генә мөмкиндер. Ниндидер шундый нурсыз, үзенә кирәкне алыр өчен теләсә нинди әйбер üstünden үтә ала торган, үзе өчен генә дип яши торган. Юк, монда бергә әйбер күрәм монда. Бергә уку турында бара инде. Әти-әни белән 7-8 яшьтә, 8-9 яшьтә ярар. Сез инде мен теге юлында әйттегез, яшүсмер бала әкият, әнисе белән әкият укып утырмый дип. Шуңа күрә менә 7-8 яшьтә бала аңлый башлагач, нәрсә ул начарлык, нәрсә ул яхшылык. Аңа укыганда ул инде үзенә укып, аның белән аңлап, бәлки менә мәктәпләрдә, башлангыч сыйныфларда укыйлар бит әкиятләр, укытучылар белән ниндидер нәтиҗә чыгару өчен минемчә мөһим. Менә 4 яшьлек балага мин моны укымасыйм. Бу аңа гомумән минуслар гына куелды. 12 минус. Бу әкиятнең, кстати, интернетта рейтингы бар. Балаларга уку ягыннан һәм аның рейтингы 0+ дип бара. То есть сабый балалардан башлап укырга мөмкин дигән рейтинг тора бу әкиятдә. Монда бу әкияткә бик күп мультфильмнарда төшерелгән. Но аның алары бик якты, матур. Мин карап чыктым интернет киңлекләрендә. Алар тегенчектер автор күзлегеннән чыгып бүтәнчәрәк бирелгән. Менә турыдан-туры укыган вакытта мен калсам, менә бу әкиятне укып чыгып кына, аннан ниндидер акыллы һәм ниндидер теге яхшы фикерләр чүпләп алу кыен шикелле. Башладык. Нәтиҗә ясыйбызмы? Бер генә әйтим. Гомумән бу әкиятнең сюжетына күз йомып, шундый бер метафорик нәтиҗә бәлки ясарга буладыр. Ну менә 3 батырны ничектер янәшә куеп карасан, Тимер,
бақыр һәм қомыр, тимер белән бақыр ниндидер материаль әйберләр, бәлки байлык һәм власть ниндидер метафорасы. Қомыр ул уңдырышлылык һәм материаль булмаганрак әйберләр, инде бәрәкәт, яхшы матур тормыш һәм ахыр чиктә материаль әйберләрдән өстен кала шундый бәрәкәтле тормыш дигән әйбер бәлки чыгарырга буладыр. Бу бөтенләй сюжетка карап тормасаң. Юк, менә мәсәлән, монда шундый фикер кала, бит игелек кылма начар була дигән име? Менә шул уртада. Менә мин моны балага укыга 7-8 яшьтә. Мин аңа әйтергә, теге татар халкына туры килгәнчә мин әйтергә тиеш. Юк, кызым, игелек кылырга кирәк, һәрвакыт яхшылык күрсәтергә кирәк кешегә, һәм син кешегә һәрвакыт яхшы булсаң, сиңа ул үзе әҗере белән, меңе белән әйләнеп кайтачак дип әйбит. Әмма мин заманча әни буларак минем аңа алай дип әйтәсем килми. Әйе, кызым, акыллы, яхшы күңелле булырга кирәк. Ярдәм итешергә кирәк. Әмма шамасын белергә кирәк, һәм кемгә ярдәм иткәнеңә белергә кирәк, һәм бөтен кешегә һәр вакытта да ышанып бетергә ярамый. Бу җирдә кул шапсак та бу. Хәзер нәтиҗә чыгарабыз. Һәм инде традиция буенча рейтинг төзибез. Ничә плюс яки ничә минус? Куябыз. 3+ минемчә. 3 яшьтән алып балаларга укырга ярый. Мин 0+ дияр идем. 0+. Мин теләсә кайсы әкияткән 0+ куеп утырачакмын, миннән сорамасагыз да була. Мин 12+ дип уйлыйм, чөнки монда физик кимсетү буламау нәрсә булып татарча насилие. Физик кимсетү, көч куллану, имгәтү бар. Һәм ул стандартлар буенча караган вакытта 12+ яшь нәрсәсенә Рейтингына зур. рейтингына Безнең 12-дән астарак нәрсәләр? 3 6. Мин куям. Әгәр 7-8 яшьтә укыйм икән, 6+. 6+ дип куям, әмма укырым мин 7-8 яшьтән башлап кына. Чөнки 12+ дисәң ул уже соң. 7-8 яшьтә балага аңлатып була инде. Син үзеңне ничек тотарга тиеш. Фикер бу. Шуның белән шул дуслар, бу тапшыруга нәтиҗә ясыйбыз. Сүз уңаеннан без бу тапшыруда татар халык әкиятләре генә алмыйча, башка халык әкиятләрен дә алырга булдык. Һәм киләсе тапшыруда без рус халык әкияте Царевна Лягушка татарча ничек була? Кирәкме инде аны татарчасы? Татарчасы кирәк түгел. Царевна Лягушканы, Лягушка турында фикерләшәчәкбез.